Ничек карым көп төлесем келмей. Демек, келешекте озыраак кулланачаксыз эми? Конечно. Әлі де экономить етеміз, іште де экономить етеміз. Әлбәттә мин риза түгел. Ничек инде мин риза була алам аларга. Монда төрле юллар бардыр. Аны гел шулай арзан килешүдә калдырып булмаса, алайса ничектер кем начар хәлдә аларга булышырга күбрәк кирәктер. Я бу юл белән барырга, я арттырмаска инде. Пенсионеры повышение тарифов хоть резко, хоть медленно, всегда отрицательно смотрят. Бәйләр шул дәрәҗәдә карарга тиеш. Артык белән, потому что хәзер бөтен дөнья, короче, уже бөтен бәяләр күтәрелеп бетте. Халыкка нишәргә? Юк, мин риза түгел булай. Лучше менә безнең ничек счетчик буенча бара, допустим, менә шулай гына. Бүтәнчә безнең мин уйлыйм то, что күп килер ул безнең, потому что безнең кешедә күп яши, без үзебездә күп ул. Безнең как бы этот ничек аңлатыйм инде. Бик күп кеше яшибез, без 4 бүлмәле квартирада яшибез. То есть әниләр белән безнең бик күп китә ул. Счетчик буенча еще как-то, более справедливо. Ике көнлек дөньяда алай мин считаю, что экономить конечно кирәктер инде ул, но не в нашем случае. Ничек инде кулланмыйча каламыз. Электробытовой энергияны кереңне жуасың барыбер, телевизорны карыйсың. Шуннан соң холодильник эшләтергә тиеш барыбер. Мәсәлән, хәбез укытучылар компьютерсыз тора алмый, аның компьютерга бар энергия кирәк. Интернетсыз барыбер эшләмичә тора алмыйбыз. Ничек кулланабыз, шулай барып түләргә тиештер дип уйлыйм. Бәя арттыргаштан безгә әйбәт түгел инде. Без дигәнчә бармый, безнең ни бетте инде хәзер монда.